Яңалыклар чыгарылыш үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, хайырлы кич. 17.03 йортында яшаучылар подъездагы ремонт эшләренең сыйфатыннан канагать түгел. Ни өчен? Урында Ләйсәнханова булып кайтты. Спорт тренерларына премия, шолының генераль планына үзгәрешләр кертү һәм башкалар. Бу хакта шәһәр советы утырышында сүз алып бардылар. Вокал, актерлык остасы, татарча юмор буенча мастер-класслар, милли темаларга проектлар. Бүген татар яшьләре форумы башланды. Түбәнен су ага искергән трубаларны алыштырырга теләмиләр. Шундый зар белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 17.03 йортында яшәүчеләр шалтыратты. Йортта хәзерге вакытта 8-нче подъездда ремонт бара. Тик аның сыйфаты һәркемне дә канәгатьләндерми. Шәһәрдәшләр белән хәбәрчебез Ләйсәнханова очрашты. Вот текла труба, вот они чуть-чуть вот ее замазали, здесь где-то текло. Людмила Левкина 17.03 йортында инде озак еллар яши. Подъездагы турбалар бик иске, суага күптән алыштырырга кирәк ди шәһәрдәш. Когда начался ремонт, мы ходили вот сюда к сантехникам и сказали: трубы-то сейчас поменяйте, пока ремонт идет. Не будем мы менять. Иске турбалардан тыш шәһәрдәшләрне түбәдән су үтү проблемасы да борчый. Бу фоторәсемнәрне безгә 17.03 йортында яшәүчеләр җибәрде. Хәтта ремонт барган вакытта яңгырдан соң су аккан. Бүгенгә инде стеналар буялган, аларны кабат эшләгәннәр. Ремонт буенча сораулар белән без 14-нче ЖУга мөрәҗәгать иттек. Түбәне кабат эшләргә ышандырдылар, ә турбалар буенча заявка булмады диделәр. Ремонт стен еще не завершен. Сейчас идет только подготовительная работа. То, что отопление на личной клетке есть, имеют места повреждения, да, это мы знаем, и это у нас в текущем ремонте есть, это мы заменим. Ремонт сыйфатыннан риза булмаган шәһәрдәшләр Гомум Россия халык фронтына да мөрәҗәгать иткән. Вәкилләр эшләрне үз контроленә алган. Алар бәйсез экспертиза үткәрмәкче. 14-нче ЖУда белдерүләренчә 7-нче подъездда ремонт планына кертелгән. Анда эшләр декабрьдә башланып, ай ахырында төгәлләнергә тиеш. Ләйсәнханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең нидә булса проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүген шәһәр советының чираттагы утырышы узды. Депутатлар 20 сорау карады. Алар буенча профильле комиссияләрдә фикер алышканнар иделәр инде. Халык ышанычлары төрле норматив хокукый актларга төзәтмәләр кертүне растадылар. Шәһәр бюджетындагы үзгәрешләр өчен тавыш бирделәр. Утырышта хезмәттәшем Гүзәл Габдуллина булды. Сессияда беренче булып финанслар идарәсе җитәкчесе Ирина Сәгидуллина чыгыш ясады. Ул территориаль планлаштыру документларын тәртипкә китерүгә республика 23 миллион сум акча бирде дип хәбәр итте. Генплан белән эшләячәк оешманы аукцион аша сайлап алачаклар. Исегезгә төшерәбез, әлеге документка соңгы үзгәрешләр 2006 елда кертелгән иде. Шәһәр бюджеты җирле үзидарәләр республика конкурсында җиңү бәрабәренә тагын 9 миллион ярым сумга баеды. Я думаю, 9 с лишним миллионов рублей для решение вопросов местного значения, местного, я имею в виду на уровне территориальных общественных самоуправлений, абсолютно не мешает. Где-то благоустройство территории, где-то спортивная площадка, где-то детская площадка, где-то дополнительные элементы, улучшающие жизнедеятельность того или иного двора. Законга үзгәрешләр кертелү сәбәпле физик затлар милкенә салым салу тәртибе дә үзгәрде. Проектом решения устанавливается налоговая ставка 0,1% в отношении гаража или машиноместа, площадь которого не превышает 30 квадратных метров. Көн тәртибендәге мәсьәләләрнең берсе педагог тренерларны бүләкләү, спорт юнәлешендәге өстәмә белем бирү өлкәсе хезмәткәрләрен мэр премиясе белән бүләкләү тәкъдим ителде. Бүләкнең күләме 20 мең сум. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсе JCI халыкара берләштерелгән комиссияда аккредитация статусын яңадан раслады. Әлеге статуска бөтен дөнья буенча 900-дән артык клиника ия. Россиядә иң катгый дөнья медицина стандартларына 4 клиника җавап бирә, ә Ярчалыдагы ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсе илдә шундый статуска ия булган бердән-бер клиника булып тора. JCI стандартының максаты бөтен дөньяда медицина хезмәте күрсәтүнең сыйфатын яхшырту һәм пациентларның куркынычсызлыгын Сегодня каждый пациент нашей больницы идентифицируется. У него есть браслет,
на котором написано обязательно номер истории болезни, полностью фамилия, имя, отчество. Это позволяет пациенту получить ту необходимую лечебную помощь, те необходимые медикаменты, которые, собственно говоря, для него нужны. 9 ноябрь күні ертеге 9-дан кешкі 5-ке қадар жеңінің 40 еллық орамы һәм Рейс Беляев проспекті, жеңінің 40 еллық орамы һәм Автозавод проспекті, жеңінің 40 еллық орамы һәм Яшлек проспекті кесішлерінде, шулай ақ Тынычлык һәм Яшлек проспекті кеселішінде светофорлар сөндірілешек. Светофорларның ішін шиклеу ремонт эшләре башкару белән бәйле, машина йөртүчеләргә юл тамгаларына өстенлек бирергә киңәш итәләр. Шолуда Татар яшьләре форумы старт алды. Анда шәһәрнең урта һәм югары уку йортлары студентлары катнаша. Бию, театр осталыгы, җыр, татарча юмор, блогинг буенча төрле мастер-класслар, милли проектлар төзү һәм аларны яклау яшьләрне кызыклы программа көтә. Форумны хәбәрчебез Мәрьям Файрушина күреп кайтты. 100-ге якын катнашучы 2 көн дәвамында милли татар мәдәниятен өйрәнә ала. Биредә эш кызу. Кыска вакыт эчендә проект төзеп, аны якларга кирәк. Шулай ук матур җырларга, кызык итеп шаярырга һәм дөрес итеп биергә дә өйрәтәләр. Татар яшьләре форумы кысаларында төрле юнәлештәге мастер-класслар уза. Мәсәлән, биредә татар драма театры артистлары катнашучыларга сәхнәдә уйнау серләрен өйрәтә. Шәһәрдә татар яшьләре форумы 2нче тапкыр уза. Безнең бит инде киләчәгебез яшьләрдән тора. Шуңа күрә әлеге форумның да максаты яшьләрне берләштерү, татар теленә карата уй-фикерләрне белү өчен уздырыла. Әлеге форумда инде безнең яшьләребез 2 көн дәвамында проектлар язалар һәм инде без аларны Алла бирсә инде тормышка ашырырга шундый теләктә калабыз. Форумда катнашучылар әлеге чаралар туган телне сакларга ярдәм итә ди. Бер-берсе белән танышып, тәҗрибә алмашуда файда. Шундый форумларны үткәрү бик әйбәт. Монда без татарча аралашабыз, үзебез өчен яңа юнәлешләр ачабыз, төрле проектлар төзергә өйрәнәбез. Төрле юнәлешләрдә үзебезне ачабыз. Бу форумнар кирәк, чөнки монда килгәчтен син татар балалары белән аралашасың, дуслашасың, күп нәрсәләр беләсең. Иң актив һәм тырыш катнашучылар үз проектларын Нур яшьләр үзәге һәм Мизгел милли мәдәни клубы ярдәмендә тормышка ашыра алачак. Мәрьям Файрушина, Элдар Шайдуллин, яңалыклар. Татарстан китап нәшрияты чыгарган аудио китапларны түләүсез кулланырга мөмкин булачак. Алар сентябрь ахырында яздырыла башлаган. Бүгенге көндә Мөдәррис Әгъләмов, Гадел Кутуй, Рашид Әхмәтҗанов, Фатих Әмирхан, Гаяз Исхакый, Муса Җәлил әсәрләре һәм татар халык әкиятләре яздырылган. Әйтелмәгән васыятны Әсхәр Шакиров, Остазбикәне Розалия Закиева, Габдулла Тукайның һәм Мөдәррис Әгъләмнең шигырьләрен Илдус Әхмәтҗанов укыган. Татарстан китап нәшриятында белдерүләренчә, аудио китаплар ирекле кулланыш булачак, аларны һәркем бушлай тыңлый алачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия и ведение беременности. 10 и 11 ноября обувная фабрика город Киров принимает обувь в ремонт в торговом центре «Арзан».